Бу елгы сезоныбыз Кәрим Тинчурин тарафынан тәрҗемә ителгән Карл Гоццияның Хан кызы турандык музыкаль трагикомедиясе белән башланып китә. Спектакль үзенчәлекле. Анда без маскадан, анда без бийбез, уйныйбыз, сугышабыз, мәтәлчекләр атабыз. Дөресен әйткәндә, анда ул хәзерге көн белән чагыштырганда шоу, бәйрәм булачак. Шуңа күрә һәммәгезне көтеп калабыз. 15, 16 һәм 30 сентябрь үзебезнең яраткан Кәрим Тинчурин театрында.